сезон bir-iki günden aşıla. Benim için bu sezon 50-ci сезон деп әйтергә була bu театрда. Һәм иң шатлыклысы быел сезонның башында ук яңа премьера, яңа иске премьера дип әйтергә була. Мирхәя Фәйзинең Галия Банусы. Жеңіл болды деп айта алмаймын. Бик ауыр болды башында. Партнерлар белән эшләү тоже бик кыен болды. Ну, башта инде хәзер ияләнелде. Партнерга да ияләндем. Уялдырды башта. Фәннур үзе дә әйткән, уялдым башта партнердан. Мин тоже уялдым. Ты что, давай что мы Авырлыклардан тел ягы инде. Аның Фәйзи абыебызның теле авыррак. Башта телгә ятмады. Анасын репетициялар булган сайын инде ияләндек. Иң шатлыклысы яңадан бу спектакльдә, музыкаль спектакльдә безнең оркестр катнаша. Мин бу премьера белән горурланам, чөнки бу инде 3нче куелыш bu спектакльнең безнең театрда мин эшләгән заманда. Галия Бану ул безнең классика, безнең сүнмәс әсәрләрнең берсе. Гомумән ул безнең театрда ел сайын булырга тиеш, ләкин зәңгәр шәлебез ул визитная карточка дип әйтергә була. Галия Бану инде минем өчен бик кадерле спектакль дип әйтәм, чөнки ул бу спектакльдә Сәйдәш музыкасы яңгырый. Яңа постановкада татар халык җырларын күбәйтеп кирде дип әйтергә була, татар халык җырлары. Аны ни өчен керттек дип әйтсәгез, бу постановка биразна аерыла иске постановкалардан, яңаша дип әйтик, заманча куелган спектакль.